Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Нәрсә ул керн һәм нефть күләмен билгеләргә ул ничек ярдәм итә? Әлмәткә Татарстан Дәүләт Советы депутатлары килде. Кунаклар эш сәфәре барышында нинди мәсьәләләр турында фикер алышты? Яңа йорт котлы булсын. 300-дән артык нефтче яңа фатир ачкычлары алды. Гаиләләр үй туйларын озак көткәнме? Вакцина авырудан иң яхшы саклану чарасы. Вирус балаларга да һөҗүм итә. Прививканы ничә яшьтән һәм кайда ясатырга мөмкин? Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары эшлекле сәфәр белән Әлмәткә килде. Кунаклар югары нефть мәктәбенең лаборатория тикшерү корпусында булдылар һәм инновацион үзәктә утырыш үткәрделәр. Бирдә Татнефть мисалында экология, су чыганаклары һәм эленә-тирә мөхитне саклау мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Понять, сколько ее. Для этого мы должны померить пористость этого материала. Нәрсә ул керн һәм аның ярдәме белән ничек нефть чыгаралар? Бу хакта кунакларга Агниның лаборатория тикшерү корпусында сөйләделәр. Республиканың Дәүләт Советы депутатларына югары нефть мәктәбендә кампус буенча экскурсия үткәрделәр. Татнефть институты директоры Марат Җәләтов кернның борауланганда скважинадан алынган токым үрнәге булуын аңлатты. Кернның сыйфатламасы чыганак моделен ясарга һәм токым катламында күпме нефть ятканын белергә мөмкинлек бирә. Мөхтәрәм кунакларның сәяхәте Татнефть сәнәгать һәм экология куркынычсызлык инновацион үзәгендә дәвам итте. Анда Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Азат Хамаев рәислегендә экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты утырышы узды. Депутатлар табигатьне саклау законнарын, атмосфера һавасын, җирләрне, су объектларын саклау өлкәсендәге мәсьәләләрне Татнефть компаниясе тәҗрибәсендә өйрәнделәр. Утырыш ахырында җир асты байлыкларыннан файдалану өлкәсендәге айрым мәсьәләләрне җайга салу турында Татарстан Республикасы законының 7-нче маддәсендәге 1-нче пунктына үзгәрешләр кертү хакында тавыш бирү узды. Озанкай районының Актүбә бистәсендә яшел проектларны тормышка ашыру белән Татарстан Дәүләт Советының экология комитеты танышты. Ул универсаль фәнни җитештерү полигоны булып тора. Биредә алдынгы технологиялар эшләнә, сынала һәм кулланыла. Шәһәр тибындагы бистәдә тирә-юн турында кайгырту үз фатирыннан башлана. Татнефть Комаров урамындагы 2 торак йортны төзекләндерү проектын гамәлгә ашыра. Биредә энергияны сактытуның иң заманча технологияләре кулланыла. Түбәгә кояш батареялары куелган, фатирларда акыллы счетчиклар урнаштырылган. Шунда акыллы йортта яшәүнең нәтиҗәсендә күңелле, энергияны җаваплы куллану барлыкка килә. Түләүләр дә 30%-ка кимим. Төп эшләр инде башкарылган, реконструкция ахырына якынлаша. Төзекләндерү сентябрь ахырында тәмамланачак. Халык өчен мондый үзгәрешләр зур бүләк. Яшел йорт өчен яшел ишек алдыда каралган. Бистәдә чүп-чарны аерым җыю өчен 18 пункт урнаштырылган. 500-дән артык контейнер калдыкларны 5 төр буенча аера. Аларның берлеше оешмаларда кулланыла. Мәгарифкә дә зур игътибар бирелә. 2-нче мәктәп нигезендә кичкенә ботаника бакчасы, теплица һәм биолаборатория барлыкка килде. Анда укучылар сирень, кайын, кара берлегән, уса һәм башка үсентеләр клонлаштыра. Татарстанның көньяк-көнчыгышында барлыгы шундый 8 кабинет исәпләнә. Алар ярдәмендә экология үзгә караш мәктәп эскәмиясеннән үк тәрбияләнә. Актүбә бистәсендә заманча биотехнология җитештерү комплексы төзелә. Мәсәлән, техник киндердән җылы саклаучы материаллар, җитеннән целлюлоза, үсемлек калдыкларыннан азык булмаган шикәр алырга мөмкин. Пиролиз җайланмасы, агач чумырчкаларыннан биоойл һәм биочар, табигый нефть һәм күмер аналоглары, нефть химиясе өчен чимал җитештерә. Бүген Актүбә ябык цикллы экобистә, электр энергиясе, җылылык, заманча җитештерү өчен чимал биредә җирле биочыганаклардан ясала. Киләчәктә бу тәҗрибә илнең күп кенә ерак торак пунктларында тормышка ашырылырга мөмкин. Әлмәттә автомобильчеләр урамындагы 11 һәм 15-нче йортларда яшәүчеләр яңа тормышка адым ясады. Татнефть хезмәткәрләре социаль ипотека буенча фатирлардан ачкычлар алды. Гаиләләр үй туен күпме көткән һәм яңа йортта аларга ниләр ошый? Берәүләр ачкычлар артыннан үз чиратларын көтсәм, икенчеләре яңа тормышка аяк басам. Лотфуллиннар гаиләсе социаль ипотека буенча автомобильчеләр урамындагы 11-нче йортта 3 бүлмәле фатир алдым. Гаилә башлыгы Ратмир Лотфуллин Татнефтьтә эшли. Компания яшьләргә торак өчен беренчел түләүне башкарган. Гаиләнең моңарчы үз фатиры булмаган. Алар аның турында 6 ел хыялланган. Ратмирның тормыш иптәше Алинә гаилә учагын күз алды. Бүлмә һәм җиһазларның нинди булачагын ул инде ачык белә. Йортлардагы барлык фатир
фатирлар да ремонт белән тапшыла. Алар сантехника, газ плитәләре, янгын хәбәрчесе, су, газ, электр энергиясе һәм җылылыкны тәэмин итү счетчиклары белән җиһазландырылган. Ишек алдында балалар мәйданчыгы бар. 11-нче йортта 285, күрше 11-нче йортта 56 фатир исәпләнә. Алар социаль ипотека республика программасы кысаларында Татарстан президенты кашындагы дәүләт торак фонды хисабына төзелде. Йортларда Татнефть хезмәткәрләре яшәячәк. Торак комплекс территориясендә якынча 160 сабыйга исәпләнгән балалар бакчасы төзү планлаштырыла. 2024 елга кадәр Әлмәттә нефтьчеләр өчен автомобильчеләр, Полевай һәм Герцен урамнарында 1160 фатирга исәпләнгән 6 күп фатирлы йорт төзергә ниятлиләр. Бүгенге көндә 5-нче төзелеш бара. Баул районында яңа уку елына мәктәпләрдә ремонт эшләре башкарылды. Шәһәрнең 5-нче мәктәбе тулысынча яңартылды. Кайбер уку йортларында өлешчә ремонт эшләре үтте. Быел 4-нче гимназиянең дә азык-төлек блогы төзекләндерелде. Мотор үзгәрешләр белән Индира Сайфуллина танышып кайтты. Мәктәп ашханәсендә күптән түгел генә ремонт үткәрелгәне күренеп тора. Бүтән җирдә чиста пөхтәлек. В этой столовой второй учебный год я отрабатываю. Бош ханәдә мин инде 2-нче уку ел эшлим. Килгәндә ремонт юк иде әле. Хәзер баш шартларда тутырылган. Һәр нәрсә чиста, пөхтә, җиһазлар яңа, эшләү рәхәт. Азык-төлек блогы төзекләндерелгәннән соң биредә һәр цех аерым санитар таләпләр тулысынча үтәлә. Яшелчә, җимеш, ит, сөт, балык ризыклары өчен аерым суыткыч һәм туңдыргычлар белән тәэмин ителгән. Гимназиядә барлыгы 120 укучы бала белем ала. Аларның барысы да кайнар аш белән тәэмин ителгән. Ашханәгә керүчеләр кулларын юганнан соң табынга үтә. Безнең быел гимназиядә ашхана тулысынча капиталь ремонтка кертелде. Һәм инде барлык җиһазлар алыштырылды. Шулай ук инде безнең капиталь ремонт вакытында тулысынча ремонт ясалды. Идәннәргә, түшәмнәргә, стеналарга һәм инде укучылар өчен бөтен мөмкинлекләр дә булдырылды. Ашханәдә көн саен өлкән сыйныф укучылары кизү тора. 8-нче сыйныф укучысы Эмиль Миннушин кизү торуны җаваплы эш белән тиңли. Мин бүген ашханәдә дежур. Ашхана бик яңарды. Ремонттан соң миңа ашхана бик ошый. Укучылар өчен меню төрле. Кайнар аш янына яшелчә салаты, ак һәм кара ипи чәй куела. Индира Сайфуллина, Булат Минхажев, Көньяк, Көнчыгыш хәбәрләре. Зәйдә бер атна эчендә 20 балага COVID-19 диагнозы куелган. Табиблар балигъ булмаганнар арасында коронавирус очракларының актив рәвештә артуын билгели. Тулырак киләсе сюжетта. Көз җиткәч коронавирус очраклары арта башлый. Авыру өлкәннәрдә генә түгел, балаларда да күзәтелә. Узган атнада 20 нәни зәйледә COVID-19 диагнозы расланган. Вирус 2 айлык сабыйлардан алып 17 яшьлек үсмерләргә кадәр һөҗүм итә. Район үзәк хастаханәсендә балаларга прививкалар ясый башладылар. Язын бирегә 70 доза вакцина килгән. Аларның барысы да кулланылган. Хәзер тагын 10 китерелгән. Әлегә прививканы 3 көнә бала алган. Вакцинацияны ата-аналар рөхсәте белән үткәрәләр. Прививка гади укол белән ясала. Бер компоненттан тора. Балалар өчен борын аша вакцина әлегә эшләнелмәгән. Гриппка каршы да прививка ясала. Ул үзәк хастаханәгә 2100 доза китерелгән. Вакцинацияны 1700 сабый үткән. Грипптан прививканы 6 айдан ясарга рөхсәт ителә. Вакцинаны мәктәпләрдә, балалар бакчаларында һәм поликлиникада алырга мөмкин. Прививка ясатыргамы юкмы? Моны ата-аналар үзләре хәл итә. 17 бала зыян күргән һәм бер сабый җан биргән. Бу 2022 елның 8 айы эчендә Әлмәт районында теркәлгән балалар катнашындагы юл транспорт һәлакәте статистикасы. Республика буенча саннар берничә тапкыр күбрәк. 10 бала һәлак булган һәм 312 зыян күргән. Уку елы башланды һәм автоинспекторлар юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе белгечләре белән берлектә мәктәпләргә юл алды. Ниятләре куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерү, хәтер яңартуны яктылык кайтартучы элементлардан башларга булганнар. Оденься рюкзачок обязательно. 16-нчы мәктәптә белем алучы яшь инспекторлар иртәләрен профилактикадан башлый. Көз җитте, димәк көннәр дә кыскара. Караңгыда тиз төшә. Шуңа күрә фликерлары булмаганнарга юитләр аларны бүләк итә. Мөгаллимнәр, юл хәрәкәте иминлеге белгечләре һәм автоинспекторлар яктылык кайтартучыларга гардеробның мәҗбүри өлеше буларак карарга киңәш итә. Помогает быть заметным. Хөрмәтле ата-аналар, без сезгә гозер белән мөрәҗәгать итәбез. Балага юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү гадәтен өйрәтсәгез иде. Дорожное движение. Хәзер мәктәптә барлыгы 24 яшь инспекторшы исәпләнә. Принимается легче, потому что доступным языком. Мондый рәвештә мәгълүмат җиңел кабул ителә. Кагыйдәләр гади телдә яшьтәшләре тарафыннан әйтелә. Шуңа күрә кызыксыну да арта. Проявляется заинтересованность у детей
заниматься и слушаться. Юл хәрәкәте яшь инспекторлары эшен 23 яшьлек хезмәт стажы булган мөгаллим Светлана Бикбова әнә шулай тасвирлый. 16-нчы мәктәптә ул 18 ел эшли һәм шуны төгәл әйтә ала. Соңгы вакытта юлларда балалар куркынычсызлыгына аерым игътибар бирелә. Ел башыннан Әлмәт районы юлларында бер бала пассажир жан биргән һәм 17 сабый зыян күргән. 17 юл транспорт һәлакәтендә җәяүле 10 бала бәхетсезлеккә юлыккан. 3 очрак пассажир һәм велосипедчы балаларга, 1 очрак мопед йөртүчегә туры килә. Аварияләр көндез дә, төнлә дә теркәлгән. Сразу видно. Автоинспекторлар искәртә. Тәүлекнең караңгы вакытында җәяүлеләр аеруча куркыныч астына эләгә. Белгечләр җәяүледә фликерлар булса, аны 350 метр алдан күреп алырга мөмкин дип раслый. Һәм хәрәкәттә катнашучылар кагыйдәләрне бозган очракта, шул сәбәптән яктылык кайтартучы булмаганда аварияләр чыга дип өстиләр. Только за 5 метров увидел. Ел башына республика юлларында төрле юл транспорт һәлакәтләрендә 10 бала вафат булган һәм 312-се зыян күргән. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм табышулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.